الله أكبر الله الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ахирәт сәфәре исемле китабыбызны укуны дәвам итәбез. Әзрәк искә төшереп китик, үткән дәрестә алган теманы пәйгамбәребезнең төш күрүе хакында сөйләшеп киткән идек. Пәйгамбәребезнең шундый гадәте бар иде, намаз укыганнан соң ул халыкка юнәлә иде һәм халыктан сорый иде: "Кайсыгыз бүген сезнең берәр нинди төшне күрде?" диеп, һәм әгәр дә берәресе нинди дә булса төш күргән булса, ул аны пәйгамбәребезгә сөйли иде һәм дә пәйгамбәребез аны юрый иде. Һәм көннәрдән бер көнне ул үзе сөйләде: "Мин, диде, бүген шундый төш күрдем, төнлә шундый төшне күрдем. Ике ират минем кулымнан алдылар һәм мине бер җиргә алып киттеләр. Һәм ул җирдә мин шундый вакыйгаларны күрдем, диде. Бер кешенең авызы эченә кармакларны кертеп, аның авызын ерта иделәр. Һәм уң ягын, сул ягын, ике ягын да шулай тертеп ерта иделәр. Һәм мин күрдем бер кешенең ятып торганын, аның янында бер кеше зур таш тотып басып тора иде. Һәм ул шушы ташны ятып торган кешегә ташлый иде. Һәм дәген аның башы шәлперәмә килгәч, ватылгач, таш тәгәрәп киткәч, шушы ташны алырга диеп ул таш артыннан бара иде һәм Аллаһы Тәгалә ул кешенең башын кире үз халәтенә кайтара иде һәм шушы хәл ул һәрвакыт дәвам итеп торды, кабатланып торды, диде. Һәм шулай ук ул күрде кешеләрне шундый бер җирлектә пич кебек диеп китерелә, аның өсте нәзек, өсте нәзек һәм аның асты бик киң. Менә шушындый зур савытта, пич кебек зур савытта, анда ялангач иратлар һәм ялангач хатын-кызлар астыннан ут ягалар һәм алар шушы утның ялкыны килә башлауга алар өскә менәрләр һәм дә хәтта чыгарга якынаерлар, ләкин чыга алмаслар һәм ут сүрелүгә, утның ялкыны әзәюгә алар яңадан аска төшәрләр. Менә шушындый ул кешеләрне, шушындый газап кылынучыларны да күрде. Һәм шуннан соң аны алып бардылар һәм күрсәттеләр бер елгага. Ул елга каннан тора торган бер елга иде, аның уртасында бер ират иде һәм аның елганың кырыенда, яр буенда бер кеше, аның янында ташлар бар иде. Һәм елгадагы кеше яр кырыена чыгарга диеп килә башласа, шушы яр кырыендагысы ташларын атып аның авызына тидерә иде һәм чыгарга диеп килгән кеше кире елганың уртасына кереп китә иде. Һәм шуннан соң Пәйгамбәребез сөйләвен дәвам итә. Шуннан соң яшел бер бакча янына килдек. Ул бакчада бик зур агач бар иде. Һәм ул агачның астында бер ират, ягъни бер карт бабай утыра иде һәм аның янында кечкенә сабый балалар бар иде. Һәм шушы агач янында бер кеше ут кабызып маташа иде, ут кабыза иде. Һәм шуннан соң бу кешеләр, мине алып килгән ике кеше, агачның өстенә алып менделәр һәм дәген аның эчендә булган бер өйгә керттеләр. Ул өйне гомеремдә дә күргәнем юк иде, ул шуны хәтле хәерле, шуны хәтлек яхшы бер өй иде, ди. Һәм аның эчендә картлар, яшьләр, хатын-кызлар һәм дә сабый балалар да бар иде. Шуннан соң ул өйдән чыктык һәм агачның тагын да өстендәрәк булган башка өйгә кердек һәм ул өй әле генә кергән өйгә караганда да күпкә хәерле, күпкә яхшырак, күпкә дәрәҗәлерәк иде, ди. Шуннан соң ул мин сорадым, мине алып килгән шушы ике кешедән, Әле генә миңа күп әйберләрне күрсәттегез, хәзер инде миңа аңлатып бирегез боларның нәрсә булганлыгы хакында, диеп ул алардан сорады, һәм дәген аңа аңлаттылар һәрбер газап кылучының халәтен. Авызын йортучы кеше хакында әйттеләр, ул ялган сөйли иде, һәм аның ялганын башка кешеләр дә эләктереп алалар иде, һәм шушы ялган ул дөньяның әллә кайсы тирәләренә хәтлек барып җитә иде. Шуңа күрә шушы кешене шушылай итеп азаплыйлар, диделәр. Һәм шуннан соң башын ватучы кеше, ул кешегә Аллаһы Тәгалә гыйлем бирде, Коръән укырга, Коръәнне аңларга Аллаһы Тәгалә аңа насыйп әйләде, ләкин ул аны төннәрендә кабатламады һәм көннәрендә аның белән гамәл кылмады. Аның белән гамәл кылмады, шуңа күрә аңа шушындый газап тиде. Һәм пиш кебек өсте нәзек, асты киң булган җирдә ялангач хатын-кызлар һәм дә ир-атларны күрде, һәм аларын аңлаттылар, алар бу дөньяда зина кылып яшәүчеләр, алар шулай газапланырлар, диде. Һәм авызына таш атып, елганың уртасына кертеп җибәргән кешене, аның хакында әйттеләр, ул риба ашаучы кеше, кешеләрнең хакларын ашый иде, риба ашый иде, аңа шушындый газап диделәр. Һәм агачны күрде, агач янындагы бер карт бабай, ул да булса Ибраһим пәйгамбәр, сабый балалар ул кешеләрнең үлгән балалары, һәм агач янында ут кабызып тора торган бер кеше, ул дөреслектә җәһәннәмнең сакчысы, һәм агачның беренче этажындагы без кергән өй, ул мөмин мөселманнарның җәннәттәге урыннары, аларның андагы өйләре булачак, һәм икенче каттагы тагын да яхшырак, тагын да хәерлерәк булган өй, ул да булса шаһитләрнең өйләре, ягъни бөек дәрәҗәгә ирешкән, зур изгелекләр кылган мөселманнарның өйләре, диделәр. Һәм шушы ике ират әйттеләр, моның берсе мин, Җәбраил фәрештә, ә менә монысы Микаил фәрештә диеп, алар үзләре белән дә таныштырдылар. Һәм дәген әйттеләр, башыңны өскә күтәреп кара, диделәр. Пәйгамбәребез анда башын күтәреп карагач, шундый зур бер крепость, шундый зур бер бинаны күрде. Ул тау шикелле болытларга хәтлек җиткән шушындый зур гына бер бинаны күрде. Һәм дә аңа әйттеләр, менә бу синең өең, диделәр. Менә бу синең җәннәттәге урының булачак, диделәр. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтте, калдырыгыз мине шушы өемә керим, диде. Ләкин алар әйттеләр, дөреслектә әле синең бу дөньяда яшисе вакытың калды, шушы вакытны яшәп бетергәннән соң син өеңгә керерсең, диделәр. Һәм бу озын хадис Бухари җыентыгында килгән сахих хадисләрдән. Һәм бу хадисләрдән бик күп файдалар алырга була. Һәм иң беренче файда дип әйттек, пәйгамбәрләрнең күргән төшләре ул хакыйкать. Пәйгамбәрләргә Аллаһы Тәгалә нинди дә булса төшне күрсәтте икән, ул төш Аллаһ тарафыннан вахи булып тора, ягъни Аллаһы Тәгаләдән килеп торган хәбәр. Аллаһы Тәгаләдән хәбәр, менә шушы хәбәрне Аллаһы Тәгалә пәйгамбәребезгә ирештерде һәм пәйгамбәребез ул хәбәрне безгә җиткерде. Нинди гөнаһлар өчен нинди газаплар каралган һәм ахирәттәге йортларның нинди булулары хакында шушы хәдистә күп файдалар килә. Һәм бүген инде иншаллаһ шушы Ахирәт сәфәре исемле китабыбызның бер бүлеге булып тора ул, ул да булса кыямәт көненең билгеләре. Болар хакында күп сөйләшәбез, күп беләбез, ләкин ул билгеләр хакында без барыбер сөйләшергә тиешбез, күбрәк уйланырга тиешбез, чөнки шушы билгеләр килеп җитү сәбәпле безнең кыямәт көне якынлашканнан якынаеп бара. Һәм аның вакыты буенча, әлбәттә, кыямәт көненең вакытын белүче ул бары тик берәү генә, ул да булса Аллаһы Тәгалә үзе хакында Аллаһы Тәгалә әйтте: "Инналлаһа индәһу илмус-са'ah." Дөреслектә Аллаһы Тәгаләнең үзенә генә хастыр кыямәт көненең кайчан икәнлеген белү. Ягъни фәрештәләр дә, пәйгамбәрләр дә бик изге, бик изге якын Аллаһы Тәгаләнең халык кылынган мәхлукатлары булсын, алар берсе дә кыямәт көненең кайчан икәнлеген белмиләр, аны белүче бары тик Аллаһы Тәгалә генә. Һәм башка бер озын хәдистә килә Җәбраил фәрештәнең хәдисе диеп, ул атала. Бер вакыт Җәбраил фәрештә адәм кыяфәтендә, бик матур кеше кыяфәтендә пәйгамбәребез янына килде һәм дәген аңа бик күп сораулар бирде дингә кагылышлы. Һәм шушы сорауларның берсе булды, ул әйтте: "Әхбирни анисса'ah." Кыямәт хакы, кыямәт көне хакында миңа хәбәр бир. Кыямәт көне турында миңа сөйлә, диде. Мәл мәс'улу анха би'алама минәс-саил. Соралучы сораучы кеше кебек бер нәрсә дә белми, диеп җавап кайтарды. Ягъни пәйгамбәребез әйтте, мин аны хакында белмим, син ничек итертеп белмәгән шикелле, аның кайчан булачагы хакында мин белмим, диде. Кала фа ахбирни ан амаратиха. Алай булса, аның билгеләре хакында миңа сөйлә, диде. Шуннан соң пәйгамбәребез сөйли башлады. Кала ан талидал амату раббатаха. Әгәр кол хатын кыз үзенең хуҗасын тудырса, әгәр кол хатын кыз үзенең хуҗасын тудырса, менә бу кыямәт көненең бер билгесе булыр. Ва ан тарал хуфата ал-урата ри'а аш-шати ятатавалуна фил буньян. Һәм әгәр дә син күрсәң, ялан аяк, ялангач көтүчеләрнең, ягъни сарык көтүчеләрнең зур биналарны төзүдә бер-берләре белән ярышуларын күрсән, менә бу да кыямәт көненең бер билгесе. Ялан аяк, үзләре ялангач һәм сарык көтүен көтә торган гап-гади кешеләр озын-озын биек-биек биналарны төзүдә бер-берләре белән ярышалар икән, шушы эшләрне күрсәгез, менә бу кыямәт көненең бер билгесе, диде. Һәм башка риваяттә китерелә: "Иза раайтал мар'ата талиду раббаха фазалика мин ашратиха." Әгәр кол хатынны күрсәң, ул үзенә, ул үзенең хуҗасын тудыра икән, менә бу аның билгеләре булыр. Ва иза раайтал хуфата ал-урата ас-суммул букм мулукул арди фазалика мин ашратиха. Һәм әгәр дә син күрсән, ягъни монысы башка риваяттә китерелә, әз генә башка төрлерәк китерелә. Һәм әгәр дә син күрсән ялан аяк, ялангач, чукрак, чукрак, ягъни ишетмәүче һәм дә телсез булган кешеләрнең дөньяда патша булып яшәүләрен күрәсең икән, менә ул кыямәт көненең бер билгесе булыр, диде. Һәм шушы хәдискә әз генә аңлатма китереп, Катада исемле галимебез әйтте: "Суммун ан истима'ил хак." Чукрак кешеләр, алар шундый кешеләр булырлар, хакыйкатьне ишетмәсләр. Аны хакыйкатьне ишетүдән чукрак булган кешеләр. Букмун ан тәкәллүм бих. Телсез диеп әйтү ул хакыйкать турында сөйләүдән телсез. Аларның үзләренең колаклары бар, алар ишетәләр, ләкин хакыйкатьне ишетмиләр. Ягъни икенче төрле әйтсәк, ишетергә теләмиләр. Һәм аларның телләре бар, ләкин алар шушы телләре белән хакыйкатьне сөйләмиләр. Икенче төрле әйтсәк, сөйләргә теләмиләр. Гумюн анил ибсари ләһ. Һәм алар сукырлар шушы туры юлны күрүдән. Аларның күзләре бар, алар күрәләр, ләкин алар туры юлны күрергә теләмиләр. Менә аларны пәйгамбәребез китерде, чукраклар, телсезләр һәм дә инде сукырлар диеп. Ва ан талидал амату раббатаха ва фи риваятин раббаха. Әгәр дә кол хатын кыз үзенең хуҗасын яки үзенең хуҗабикәсен тудырса, менә бу кыямәт көненең бер билгесе булыр, диде. Һәм бик күп аңлатма китерделәр, аның нәрсә хакында икәнлеген, һәм шушы фикерләрнең берсе булып тора, ул да булса әйттеләр: "Әл-мураду кәсрату укукил әүлад." Хатын-кызның үзенә хуҗасын тудыруы дигән вакытта шуны аңларга кирәк дип әйттеләр. Ул да булса балаларның ата-аналарын тыңламавы. Балаларның сабый балаларның ата-аналарын тыңламаулары, аларның сүзләренә колак салмаулары, бигрәк тә әниләрен тыңламаулары балаларның, диделәр. Фәюамәлүл вәләду уммәһу муамәләтис сәйиди лиәмәтих. Һәм әгәр дәген бала үзенең анасы белән шундый мөгамәләдә шундый мөгамәлә кылса, ничек иттертеп хуҗа үзенең колы белән мөгамәлә кыла. Ягъни бала монда хуҗа урынында. Бала кеше хуҗа урынында, ә аның әнисе кол урынында була икән, менә бу инде аның билгеләре, диделәр. Ягъни сабый бала булсын яки зур, зур үскән бала булсын, әгәр дәген ул әнисенә карата хөрмәтсез икән, әгәр дә әнисен хөрмәт итми икән, киресенчә әнисенә әмер итсә, тегесен эшлә, монысын эшлә диеп, ул үзенең әнисенә колга караган шикелле карый икән, бала кеше, менә бу инде кыямәт көненең билгеләре, диде. Әл-мәр'ату мәкәнәл умма, һәм хатын-кызның кол урынына әйләнүе. Кол урынына әйләнүе, үзенең баласы аңа нәрсә дә булса әмер итүе, менә бу аның бер билгеләре. Хәтта якунәл вәләду гайзан. Һәм Пәйгамбәребезнең башка бер хәдисендә килде, балалар алар ярсу, кызып китүчән булырлар. Ачулы, ярсу, кызып китүчән булса балалар һәрвакытта да ата-аналарына алар кызып китә торган булсалар, ярсый торган булалар икән, менә бу аның бер билгесе булыр, диде. Һәм әгәр дә без үзебезнең тормышка карасак, әлбәттә, боларны күрә алабыз. Хатын-кыз ул үзенә хуҗаны тудырды. Үзенең хуҗасын тудырды. Күп әниләр тыңлата алмыйлар балаларын. Күпме әниләр зарланалар, хәтта әтиләр дә зарланалар үзләренең балаларыннан. Алар тыңлата алмыйлар. Балалары аларга кычкыра, балалары аларга нәрсәдер эшләргә куша, тегесен алырга куша, монысын алырга куша, тегесен эшләргә, монысын эшләргә куша. Ата-аналар, әгәр дә балалар көенә йөгереп йөриләр икән, биеп йөриләр икән, менә бу инде кыямәт көненең бер билгесе. Менә бу бер, бер билгесе булып тора. Әлбәттә, балалар алар үзләренең урыннарын белергә тиешләр, шәригать буенча. Әти кеше үзенең урынын белергә тиеш, әни кеше үзенең урынын белергә тиеш. Әгәр дәген алар үзләренең урыннарын белмәсәләр, менә шушындый эшләр барлыкка килә. Менә бу инде кыямәт көненең бер билгеләре булып тора. Һәм галимнәр шушы кыямәт көненең билгеләрен зурлыга, зурга һәм кечкенә билгеләргә бүлделәр. Зур билгеләр әле алар булмадылар, ләкин алар булачаклар. Һәм әгәр дә зур билгеләрнең берәрсе башланса, калган зур калган зур билгеләре бер-бер артлы килеп торачак һәм инде шуның белән кыямәт көне бик тиз арада башланып китәчәк. Һәм ул зур билгеләрне әйттеләр: Дәҗҗалнең чыгуы. Дәҗҗал, аның хакында һәрбер пәйгамбәр үзенең өммәтенә, үзенең халкына һәрберсе дәген әйтеп килде, кисәтеп килде, Дәҗҗал фетнәсе ул иң зур фетнә диеп, шулай ук пәйгамбәребез дә әйтеп калдырды, Дәҗҗал фетнәсеннән саклану буенча, хәтта ул дога кыла иде намаз ахырларында, Я Раббым, кабер газабыннан мине сакла, үлгәндә һәм тереклек иткәндә була торган фетнәләрдән мине сакла, кабер газабыннан, җәһәннәм газабыннан һәм шулай ук Дәҗҗал фетнәләреннән мине сакла дип, хәтта пәйгамбәребез дә дога кыла иде. Ул безгә шушындый дога кылуларны өйрәтте. Дәҗҗал фетнәсе дөньядагы иң зур фетнә булачак. Шушындый фетнә беркайчан да булмады һәм шушындый фетнә ул беркайчан да булмаячак. Ягъни бөтен халык, бөтен халык өчен ул бик зур сынау булачак һәм бик әзләр генә, бик әзләр генә шушы сынауга түзәчәкләр, сабыр итәчәкләр һәм алар фетнәгә бирелмәячәкләр. Бик күп мөселманнар шушы фетнә вакытында югалып, алар диннәрен югалтачаклар. Аллаһ сакласын. Һәм шушы Дәҗҗал фетнәсе ул кыямәт көненең иң зур билгесе булып тора. Һәм чираттагы иң зур билгесен әйттеләр, ул да булса Гайсә алейһиссәламнең күктән иңүе, күктән төшүе, Гайсә пәйгамбәрнең ул Аллаһ хозурында булган пәйгамбәр һәм ул күктән төшәчәк кыямәт көнендә һәм дә шушы Дәҗҗалны үтерәчәк. Һәм дә шушы Дәҗҗалны үтерәчәк, менә бу кыямәт көненең зур билгеләре. Шулай ук Яҗуҗ, Мәҗуҗ кавеме чыгачак, шушындый халык чыгачак, Яҗуҗ, Мәҗуҗ, бик каты бозыклык кыла торган бик күп санда булган халык чыгачак. Алар җир йөзендә бик күп төрле бозыклыклар кылачаклар. Җирнең астын өскә әйләндерәчәкләр, бик каты җирне бозып бетерәчәкләр һәм дә халыкларны бик каты кырып бетерәчәкләр. Менә шушындый Яҗуҗ Мәҗуҗ ул кыямәт көненең зур билгесе булып тора. Һәм шулай ук җир җирдән бер хайванның чыгып кешеләр белән сөйләшүе. Бер хайван чыгачак җирдән, дәббә диеп килә ул Коръәндә, дәббә диеп әйтелә гарәп телендә җаны булган һәрбер җан иясенә. Җаны булган җан иясенә һәрберсенә дә әйтелә дәббә диеп. Яки шуышып йөри торган, яки аягында йөри торган, шушындый һәрбер җан иясенә дә әйтелә дәббә диеп, ягъни бер төрле хайван чыгачак кыямәт көне алдыннан, һәм дә ул халыклар белән сөйләшәчәк. Ягъни халык телендә сөйләшә торган бер хайван чыгачак. Һәм дә инде соңгысы ул да булса кояшның баткан ягыннан чыгуы. Мәгъриб ягыннан кояш каян бата, менә шушы баткан ягыннан кояш кире чыгачак. Менә бу кыямәт көненең зур билгеләре. Ләкин кечкенә билгеләре ул моңачы без әйтеп киткән нәрсәләр, ул да булса шушы кол хатын-кыз үзенең хуҗасын тудыру, менә ул кыямәт көненең кечкенә билгеләре. Шулай галимнәр санап киттеләр, гыйлемнең алынуы. Гыйлемнең алынуы, гыйлемнең күтәрелүе, ул шулай ук кыямәт көненең кечкенә билгеләре диделәр. Һәм шулай ук наданлыкның таралуы. Наданлык таралачак, гыйлемсезлек таралачак кыямәт көне алдыннан, һәм дәген шушы надан халык җир йөзен каплап алачак. Җир йөзен каплап алачак, шушындый надан халыклар таралачак, гыйлем алуны кешеләр калдырачаклар, укуны, өйрәнүне калдырачаклар һәм бик күп надан халыкның җир йөзен басып алулары менә бу кыямәт көненең кечкенә билгеләре булып тора. Вә бәйгул хукм, һәм дә хөкем итүне сатачаклар. Кешегә хөкем кылган вакытта, нинди дә булса хөкем чыгарган вакытта, шушы хөкемне үзеңнең файдаңа борып булачак, акча белән. Шушы хөкемне сатып алырга булачак һәм инде ул хөкемне сатачаклар хөкем чыгарган вакытта. Һәм музыка коралларының таралуы, аларның күбәеп китүе, менә бу да кыямәт көненең кечкенә билгеләре булып тора. Һәм дә хәмер эчү, исерткеч эчемлекләрнең эчүнең бик каты таралып китүе. Менә болар да инде хәзерге вакытта булды. Исерткеч эчемлекләрне, исерткеч эчемлекләрне хәзер инде оялмыйлар, урамда да эчәләр, басып та эчәләр, утырып та, хәтта ятып та эчәләр. Ятып та эчәләр, менә шушындый эшләр алар инде бик күп, бик күп, бик күп таралды, ләкин ул кыямәт көненең кечкенә билгеләре булып тора. Һәм хатын-кызларның хатын-кызлар белән канәгатьләнүләре, ир-атларның ир-атлар белән канәгатьләнүләре, ягъни никахларның әзәюе дип аңларга кирәк. Һәм дәген биналарның озын-озын булып төзелүе, биек-биек булып бер-берсе белән ярышып, шушындый озын биналар төзүләр, һәм дәген мәчетләрне бизәү, мәчетләрне матурлау. Менә бу да кыямәт көненең билгеләре. Бу кечкенә билгеләргә керә, мәчетләрне бизәү, мәчетләрне матурлау, ул инде кыямәт көненең билгеләре. Ләкин чын мәгънәсендә мәчет ул матур булачак, әгәр дәген аның эчендә халык күп булса. Халык күп булса, менә бу мәчетнең матурлыгы, менә бу мәчетнең бизәве. Ләкин мәчетне башкача ничектер бизәү, ул инде кыямәт алдыннан була торган бер билгеләрдән. Һәм дәген сабый балаларның әмер бирүләре, әти-әниләренә кычкырулары, әмер итүләре, менә бу да кыямәт көненең кечкенә билгеләре. Һәм ахырдан яшәүчеләрнең элек яшәгәннәренә ләгънәт кылулары. Ахырдан яшәүчеләрнең, ягъни ахыргы вакытта яшәүчеләрнең ләгънәт кылулары элегрәк яшәгән кешеләрне, үзләренең ата-бабаларын, аларга хәтлек яшәгән элеккеге буыннарны ләгънәт кылу. Алар дөрес эшләмәгәннәр, алай, алар болай булганнар, алар ялгышканнар, алай тегеләр бул, алай, алар тегеләй булганнар, болай булганнар дип, алардан гаеп эзләү элеккеге яшәгән кешеләрдән. Бу нәрсә дә бар. Бу нәрсә дә бар. Без яхшы, без генә хәерле, ә элеккегеләр алай түгел иде диеп инде аларны ләгънәт кылулар. Менә бу да кыямәт көненең кечкенә билгеләреннән һәм дәген үтерүләрнең бик күбәеп китүе. Үтерүләрнең, фетнәләрнең бик каты күбәеп китүе менә ул кыямәт көненең кечкенә билгеләре. Менә бу кыямәт көненең кечкенә билгеләре инде аларның шулай ук күбесе барлыкка килде, күбесе инде аларның булды. Хәзер инде калды бары тик көтәргә кыямәт көненең зур билгеләрен. Пәйгамбәребез шушы кыямәт көне хакында әйтте: "Бугисту ана вас-са'а кахатайн ва дамма ас-сабабата вал-уста." Пәйгамбәребез әйтте: "Мин һәм кыямәт көне шушы ике бармак шикелле җибәрелдек", диде. Һәм ул шушы ике бармагын бергә кушты. Ике бармагын бергә кушты. Ягъни кыямәт көне белән минем килүем арасындагы ара ул менә шушы ике бармак шикелле. Ягъни бу ике бармак арасында буш урын юк. Буш урын юк һәм бу ике бармак арасында тагын бер бармак та юк. Ягъни минем килүем һәм миннән соң килә торган кыямәт көне ул шуны хәтлек тиз булачак, шуны хәтлек якын арада булачак дип пәйгамбәребез әйтеп калдырды. Һәм кыямәт көненең тагын кайбер билгеләре хакында әйтеп киттеләр башка галимнәр һәм инде пәйгамбәребезнең гомумән хәдисләрен җыйдылар һәм дә әйттеләр, вакытның кыскаруы диделәр. Вакытның якынаюы. Вакытның якынаюы ничек дип аңларга? Элек әгәр дәген юлны бер ай буе, берничә ай буе үтә торган булсалар, хәзерге ул заманда ул вакытны берничә сәгатьтә үтәләр. Берничә сәгатьтә үтәләр. Әгәр дә ниндидер араны үтергә еллар китә торган булса, менә ул араны үтү өчен хәзерге вакытта берничә көндә җитә. Берничә көндә җитә. Ягъни заманнарның, вакытларның якынаюы диде. Һәм дәген байлыкның күтә, байлыкның күбәеп китүе. Байлыкның күбәеп китүе һәм дә китерелә кеше үзенең садакасын, үзенең зәкәтен тапшыру өчен ул кешене эзләр һәм дәген ул берәр кешегә тәкъдим итә башласа, үзенең садакасын, үзенең байлыгын ул кеше әйтәчәк: "Ла арабу ли фи". Минем хаҗәтем юк синең байлыгында диячәк. Ягъни шушындый вакытлар килеп җитәчәк диде пәйгамбәребез, кеше үзенең садакасын, үзенең байлыгын бүлеп бирергә теләр, ләкин шушыны кабул итүче кешене таба алмас. Кабул итүче кешене таба алмас, бар, барысында да материал, материаль яктан байлык булачак, берсе дә аны кабул итәргә теләмәячәк. Һәм дәген кеше кабер яныннан үтеп киткәндә ул кабердә яткан кешегә кызыга торган булса, кеше үтеп китә бер кабер янына һәм кабердә ятучы кешегә кызыга торган булса, менә бу кыямәт көненең бер билгеләре. Ни өчен соң исән кеше үлгән кешегә кызыгарга мөмкин дигән вакытта әйттеләр галимнәр, чөнки шушындый фетнәләр булачак, бик каты үтерүләр, бик каты фетнәләр булачак һәм кеше үзенең дине өчен куркачак. Үзенең дине өчен куркачак, ничек иттертеп шушы фетнәгә кермәскә, ничек иттертеп үзенең динен югалтмаска, ничек шушы иманлы килеш Аллаһ хозурына күчәргә, ничек шушы дөньяның авырлыкларыннан, мәшәкатьләреннән котылырга, ничек иттертеп ял итәргә теләр, һәм инде ул бар тик бер генә юлын күрер, менә шушы кеше шикелле булырга. Ягъни кабердә яткан кешегә аңа инде бер нинди фетнә дә зыян китерә алмый, бер нәрсә дә зыян китерми. Шуңа күрә исән кеше ул үлгән кешенең тормышына кызыгачак диделәр. Һәм шулай ук китерделәр нәрсә икәнлеге хакында тагын бер кыямәт көненең билгеләре булып тора. Ул да булса Гарәп утравы, аны икенче төрле гарәпләр әйтәләр, Әл-Хиҗаз җирлеге дип, ягъни пәйгамбәребез китерде, Ла тәкуму ссәгату хәтта тахруҗа нарун мин ардил хиҗази тудыйу әгънакул ибили би Басра. Шул вакытка хәтле кыямәт көне килмәс, хәтта Хиҗаз җирлегеннән, ягъни үзебезнең телгә әйләндерсәк, ул Согуд Гарәбстанының территориясе дип әйтергә була, Мәккә, Мәдинә җирлекләреннән ут чыкканчыга хәтлек. Һәм ул ут чыгып, Басрадагы дөяләрнең муеннарын яктыртканчыга хәтлек. Басрадагы дөяләрнең муеннарын яктыртканчыга хәтлек кыямәт көне килмәс, диде. Бу Бухари һәм Муслим җыентыкларында килә. Ягъни Гарәп утравыннан ут чыгачак, ягъни Гарәп утравы ул Мәккә, Мәдинә җирлегеннән кыямәт алдыннан бик зур булган бер ут чыгачак һәм ул ут Басра, Басра кайда ул? Басра ул Сирия, Сириядәге бер шәһәр. Ягъни Мәккә белән әгәр дәген Басра арасының ераклыгын карасак, ул якынча 1600 километр. Якынча 1600 километр ара. Ягъни Мәккәдән шушы Басра җирлегенә хәтлек булган ара ул 1600 километр. Һәм шушы Мәккәдән, Мәккә, Мәдинә, ягъни Гарәбстаннан ут чыгачак һәм шушы ут ул 1600 ераклыкта булган Басра җирлеген яктыртачак, диде. Ягъни шуның хәтлек көчле ут чыгачак, хәтта аның яктылыгы 1600 километрга хәтлек таралачак. Шушындый бик көчле ут чыгачак дип пәйгамбәребез әйтеп калдырды. Бу Сахих Бухари һәм Муслим җыентыкларында килә. Һәм Аллаһы Тәгаләнең шулай ук башка бер нигъмәте булган, ул да булса гыйлеме хакында пәйгамбәребез әйтеп китте: "Инналлаһа ла янзигул гыйлма бәгъдә ан атакумуху интизаган". Әгәр дә Аллаһы Тәгалә сезгә гыйлемне бирсә, ул сездән аны тартып алмаячак. Ягъни сезнең калебләрегездән, сезнең йөрәкләрегездән, сезнең күңелләрегездән ул гыйлемне Аллаһы Тәгалә әгәр дә сезгә биргән булса, ул аны алай тартып алмаячак. Вәләкин янтазигуху минһу ма'a кабдил голама. Ләкин ул гыйлемне шулай иттертеп алачак, сезнең арагызда булган гыйлем ияләрен, галимнәрне Аллаһы Тәгалә үтерәчәк, үзе янына алачак. Хәтта иза лам ябка алимун иттахада ан-насу ру'усан җухалан. Һәм шушындый халәт дәвам итәр, хәтта халыклар арасында гыйлемле булган галимнәр бөтенләй дә калмаячаклар. Ягъни гыйлем аларга мөмкин була торган, гыйлем бирә торган шушындый галимнәр хәтта калмаячак кешеләр арасында, һәм алар үзләренә башлыклар иттертеп сайлап куярлар надан булган кешеләрне. Надан кешеләр алар өсләрендә башлык булырлар, чөнки аларның инде гыйлемнәре юк. Фәсәәлү фәәфтәү бигайри гыйлмин фәадаллу ва адаллу. Фәдаллу ва адаллу. Һәм алар шушы надан булган җитәкчеләрдән сорарлар, алардан фәтва сорарлар, берәр нинди сорауга җавап сорарлар. Алар үзләре дә белмәгән килеш җавап бирерләр, үзләре дә адашырлар һәм халыкларны да адаштырырлар, диде. Халыкларны да адаштырырлар. Бу шулай ук Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хәдис. Шу хәдистән аңлыйбыз, кыямәт көне алдыннан гыйлем алыначак, ягъни галимнәр аны аңлаттылар. Гыйлем калачак ул китапларда. Китапларда язу форматында, текст форматында, хәзерге вакытта бит инде электрон вариантта, интернетта дип тә әйтергә була. Шушындый электрон вариантта язу халәтендә калачак ул. Калачак, ләкин аны өйрәнүче яки аны өйрәнеп гамәл кылучы булмаячак. Өйрәнеп, аның белән гамәл кылучы булмаячак, галимнәр булмаячак һәм менә бу кыямәт көненең инде бер билгеләре булып тора. Һәм әлбәттә кыямәт көненең билгеләре болар гына түгел, болары без сөйләшеп, без сөйләп киткәннәре ул бары тик кайберләре генә. Һәм Аллаһы Тәгалә һәрберебезгә дә кыямәт алдыннан булачак вакыйгаларны белергә, өйрәнергә насыйп әйләсен. Һәм дәген Кыямәт көненә әзер булып, Аллаһы Тәгалә каршына басуларыбызны әзер булырга Аллаһы Тәгалә һәрберебезгә дә насыйп әйләсен, изгелекләребезне кылып, күбрәк кылып, гөнаһларыбыздан, хаталарыбыздан тәүбә кылып, Аллаһы Тәгаләнең җәннәтенә керергә һәрберебезгә дә Аллаһы Тәгалә насыйп әйләсен. Субханакаллаһумма бихамдик, нәшһәдү ан ла илаһа илля ант, нәстәгъфирука ва натубу иләйк. Аллаһу акбар, Аллаһу